Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа көн бары сөенечле хәбәрләр алып килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Студияда мин Ойзилә Батырханова. Бүген 23 сентябрь, чәршәмбе, изге сәфәр айының 6-нчы көне. Татар халкы бер кайчанда милли дәүләтсез булмаган. Бу сүзләр күренекле галим, тарихчы, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның дәүләт премиясе лауреаты Гамирҗан Дәүләтшин тарафыннан бик күп тапкырлар әйтелә. Ömrüm başlandı benim, bizning babalarının, bizning tarixdagi kişilerinin ruhi dünyası. Тарих фәннәре докторы Гамирҗан Дәүләтшин 200-дән артык фәнни хезмәт авторы, тикшеренүләренең төп юнәлешләре татар халкының борынгы заманнардан башлап һәм аны үз иченә алган Казан ханлыгына кадәрге борынгы бабалары мәдәнияте тарихы. Хезмәтләренең берничәсе Төркиядә, Болгарияда, Америкада төрек, болгар, инглиз телләрендә дөнья күрә. Узак еллар Гамирҗан Дәүләтшин Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтында, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында фәнни архив мөдире, иҗтимагый фикер һәм археология бүлекләрендә хезмәткәр, Казан дәүләт университетында доцент, профессор, кафедра мөдире булып тора. Гамирҗан әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Гырурланып әйтергә була, сез гомер баскычыгызның 70-нче катына мендегез. Артка әйләнеп карасаң, күпме юл үтелгән. Әйдәгез әле бер яшьлек елларын искә төшерик. Менә 16-17 яшьлек Гамирҗан үз алдына нинди максатлар куя? 16-17 яшьлек Гамирҗан бу урында гына тумаган, 16-17дә инде ниндер фикерләр, ниндер максатларга ирешергә теләк барлыкка килә. Һәм моның өчен инде рухы, ул теләккә нәрсә? Бигрәк тә татар халкын ярату, аны өйрәнергә теләү, аның теленә гашыйк булу, аның тарихына, культурасына, этнографиясына гашыйк булу, минем дусым авылымда туым һәм андагы мөхит, андагы бөтен авыл сине тәрбияли, әтиәнең генә түгел, барса да шылт иткән бер нәрсә эшләсәң дә туктап калалар, аңлаталар, яки күңелне күтәрәләр. Шушындый шартларда үстем мин 16-17 яшьләрдә инде 18 яшьләрдә мине үземнең максатыма китерде. Ул да булса татар халкын универсаль дәрәҗәдә, комплекслы дәрәҗәдә өйрәнү теләге. Аңа сокланып, халыкка сокланып, һәм шул халыкның бер кисәге булуыма горурланып, шушы теләккә килдем. Һәм инде киләчәктә татар теле һәм әдәбияты бүлеге бар иде. Казан дәүләт университетында 1968 елда укырга кердем. Һәм зур авырлык белән генә уздым мин анда конкурслар буенча. Шул хәтле анда конкурслар зур иде. Сез бер вакытта да җиңел юл эзләмәгәнсез, шулай бит, Гамирҗан әфәнде. Менә моның дәлиле кандидатлык диссертациягыз моңа кадәр беркем тарафыннан өйрәнелмәгән, тикшерелмәгән темага багышланган була. Дөресме? Бу дөрес. Тормыш җиңел булмады, ләкин тормышның шул җиңел булмау үзектә ниндер азарт тудыра. Нәрсәгәдер ирешәсе килә. Шул юкка гына Роберт Минер үзенең бер шигырендә язды. Тарихларда үзе калды синең ямаулы чалбар. Ягъни сәер бит инде. Шуннан да Казанга укырга кергәндә, хәтта нормаль чалбар да кияргә алмагач, ике яктан ямаулы булгач инде, менә шул яшьтән үк ниндер тырышлык. Минем докторский диссертация җиңел якланды. Бер инде проблем булмады. Гәрчә ул күбрәк катлаулырак булса да, монда юк. Бу совет чоры. Мин Брежнев үлгәннең игълан иткән көнне якладым. Хәтта яклауны туктатырга иткәннәр, андагы Яненко зав кафедра юк. Эш дәвам итә дип әйтте дә, шулай итеп яклап. Һәм бик катлаулы сорауларда бирделәр. Дин, культурамы, ул юкмы? Хәзер безнең өчен бик җиңел сорау. Конечно, культураның нигезе. Ул чорда дин
опиум для народа дип нителә бит инде марксизм тәгълиматлары буенча. Һәм шуңа да бәйләнделәр, һәм бик озак расламадылар минем диссертацияны. Мәскәүгә ВАКка чакырдылар. Әле мин яшь, шул хәтле әле һаман да ялчанлыгым бетмәгән Грибоедов урамындагы бик мәһәббәт залда ВАК зданиесе, высшая аттестационная комиссия, профессорлар бик ниләрне раслый торган җир. Шунда бик каты сораулар бирделәр. Шул вакытта бик зур рус галимнәре 120 кеше зур түгәрәк өстәлендә нитеп миннән сорау алдылар. Диссертацияны раслар өчен. Бик авыр сораулар. Мәсәлән, откуда может быть понятие мусульманская культура, мусульманская цивилизация? Мәйтәм, мәсәлән, кат-кат Советлар Союзында басылды Адам Месның «Мусульманский ренессанс» дигән китабы, мәйтәм. Димәк, бар ул. Христианская культура да бар, христианская цивилизация да бар. Нишләп булмасын рәвештә. Аннар нинди источниклар? Минем өчен духовный культура буенча, материальный культура буенча аңлашыла. Ләкин мәйтәм, шүлмәк гуатыгы да рухи дөньяны эченә алырга мөмкин. Аның эшләнеше буенча, бизәкләре буенча, составы буенча дигәч, алар тынып калдылар. Үзара бәхәсләшә башладылар бик каты. Гололобый бер татарин алдында, авыл малае алдында бәхәсләшүне читенсенгәннәрдер, мине чыгарып җибәрделәр. Аннан соң инде кайтып китәргә куштылар һәм узаклап инде раслау килде. Менә шундый каршылыклар, ниләр дигәндәй. Ул шушы бәхәсләр бик каты ярдәм итә тагын да чарланырга, тагын бер әһәмиятле нәрсә минем язмышымда мине күреп алдылар. Хәзерге йөзләгән студентларның һәрберсенә игътибар итеп булмый Айзилә. Һәрберсенә якын килү мөмкинлеге бар ул вакытта. Зур профессорлар, каяндыр килгән, ерактан килгән укытучыларның күзләренә карарга ялган малайга игътибар иттеләр. Ул да нәрсәдән игътибар? Әйдәгез әле моны филологиядә генә калдырмыйк. Мәсәлән, Аршид Хасанович Халиков ул вакыттагы беренче татар археолог профессоры. Бик яшьле профессор, фәннәр докторы булган, аннан соң инде хәтта дөнья күләм танылган галим, тарихчы, археолог белән таныштырдылар. Һәм икенче курста инде А, Б хәрефләренең ничә язылышын һәм башкаларны өйрәнә торган, орфоэпияны һәм башка нәрсәләрне өйрәнә торган татар теленең мине инде археология белән шөгыльләндерделәр. Гамирҗан әфәнде, сез күп очракта агымга каршы йөзгәнсез. Замандашларыгыз да сезне нәкъ менә шушы сыйфатларыгыз өчен хөрмәт итә. Телевидение фондында сезнең әйткән фикерләрегез саклана. Һәм шушы мизгелләрдә әйдәгез әле без аларны карап китик. Татар мәсьәләсе минем инануымча иң беренче Мәскәүдә хәл ителергә тиеш. Ул федераль мәсьәлә булырга тиеш. Чөнки без сөйлибез икән, тегендә дә татар, монда да татар, бу татар җире ни икән, эшләп алай эшләнми соңайса. Шул вакытта гына һәм ансы хыял билгеле. Россиядә икенче тел булганда гына татар теле саклап калынырга мөмкин. Чөнки Россиядә ни өчен икенче бу Татарстан мәсьәләсе түгел бит ул. Bütün Россиягә таралган үз җирендә яшәгән татар мәсьәләсе бит ул. Татарстанда яшәгән татар мәсьәләсе генә түгел. Гамирҗан әфәнде, сез һәр вакыт менә шундый туры сүзле, һәм инде тарихта да дөреслекне үстен чыгарга тырышучы шәхес. Сезнең бер фикерегез бар. Россияны һәм рус дәүләтен оештыруда татарлар катнашкан дигән фикер бар сезнең, әйеме? Менә әлеге факт, ул расланганмы? Төгәл расланганмы ул? Раслану бит ул иң беренче синең чыганагың. Мәсәлән, тарихчы чыганаксы сөйли икән, ул әкиятче. Бер инде андый фәнни юк, аңа ышанып булмый. Без бер җөмләне ышандырыр өчен дә бик күп чыганакларга таянабыз. Һәм берәр чыганак ялгыш синең күз алдыннан китте, син җыклый алмыйсың. Шикләнә башлыйсың үзеңә, ул бер чыганак җитмәсә.
Шуның өчен бар менә шушы фикерләү комплекслы чыгыннарлыкка. Берсе каршы әйтә, икенчесе раслый, өченчесе археологик чыганак, берсе монах язган чыганак. Менә шуларның барсында раслаганнан соң гына бит фикерләргә киләсең. Россиянең хәзерге 70% территориясе дә безнең татар халкы бабаларының җире. Һич югы Сура, Днепр елгаларына хәтле. Һәм шул өлкәдә хәзердә Россиянең 70% булган җирләрдә безнең тарих узган. Хуннар тарихын аласыңмы? Мәсәлән, хуннар бик ерак дип әйтергә мөмкин, ләкин мин тикшердем менә шушы төрки татар рухи мәдәнияте тарихи китапларында яки русча чыккан шушы китапларда хәзерге көндә дә хуннарның эзләрен табырга мөмкин. Елга исемнәрендә, этнографик моментларда, ниләрдә. Һәм шушындай эзләнүләр аннан соң шуны алыштыра икенче бер зур империяда. Хуннар империясы бит бер Тын океаннан башлап, икенче Атлантик океанына хәтле диярлек территориян һәм шунда культураларын итеп Европага үзенә күрә яңа баскычка күтәрелү өчен ярдәм иткәннәр. Аны тизләткәннәр. Аны алыштыра хуннарны алыштырган төрки каганлыгы. Юга төрки каганлыгы төбендәге идеология, политика, язу культурасы аннан соң бер дәүләттә дәвам итәрлек. Аеруча идеология, тәңрешчелек, дөньяда иң зур дәүләт итеп тою үзеңне, иң цивилизация дәүләт итеп тою. Хәтта аларга караганда цивилизация дәүләтләр булган. Ләкин үзеңә шуны сеңдерү, шуны тою. Һәм дөньяда үзеңнең урыныңны күрсәтә алу төрки каганлыгы цивилизация. Шаккаткыч. Күреп торам, Амирҗан әфәнде, сез безгә бүген буш кул белән килмәгәнсез. Менә күпме сезнең хезмәтләрегез монда. Менә әле өр-яңа табадан гына төшкән китабыгыз. Дөнья күрде, шулаймы? Безгә сөйләп китегез әле. Әйе, мин менә бүген генә табадан төште дип әйтмим. Ләкин моны Шулай да яңа китап. Типография үзләре сорап чыгардылар. Димәк, аларның күзенә ташланырлык дәрәҗәдә булган нәшрият кешеләрен шаккатыру авыр, чөнки алар һәр вакыт китап белән итәләр. Шушыны без бер-ике ел элек баскан китапны бик яхшы кәгазьгә басып, менә акча кебек кәгазьләре һәм бик күп рәсемнәре белән Мәскәүдәге күргәзмәгә җибәрделәр. Полиграфия, шуның өчен яңадан бастырдылар. Бу китап минем гомерлек дустым һәм ышанычлы дустым, һәр вакыт ярдәмгә килә торган ней, һәм Казанга бәйрәм бүләк иткән шәхес, Казанның 1000 еллыгын ачкан кеше Фаяз Шәрипович Хузин белән язылды. Һәм безне булгарчылар дип йөриләрен күбрәк, мин болгар белән генә шөгыльләнмәсәм дә, шушы болгар цивилизациясе. Нишләп болгарларның цивилизациясе? Менә алтын юлда цивилизация да. Әмма болгар цивилизация, ләкин без курыкмыйча шушыны цивилизация дип атадык. Идел буе болгар цивилизациясе. Һәм монда төп экономика яки башка территория хуҗалык мәсьәләләренә түгел, культурага, дингә, алар ничек рухи дөньялары ничек булган, шуңа күбрәк игътибар иттек. Амирҗан әфәнде, һәрбер кеше бу якты дөньяга әлбәттә инде үз тарихын язарга дип килә. Сез тормышыгыздан канәгатьме? Билгеле, төрле авырлыклар, төрле киртәләр барсы да булды. Ул шәхсән вакыйгаларда да, гомумән укыту өлкәсендә дә кай вакыт мин канатланып чыгадырым студентларның лекциясеннән, кай вакыт бераз әйтеп дип чыгадырым. Андый һәр вакыт мин үземә ни булдым. Чөнки студентлар аларның күзләре һәр вакыт күрсәтеп торадыр белемне бирүдә. Яки китаплар буенча да төрле. Ләкин китаплар буенча аерым бәхәсләр алай түгел булай ул дигән нәрсәне мин һаман ишеткәнем юк. Аларга инде бер 20 еллык китаплар да бар, ниләрдә бар. Шуның өчен менә бу рухи культура тарихы ул бик катлаулы.
Мин филология буенча гына китсәм, яки уртакул татар язучы яки шагыйрь булып кына китсәм, бик канәгать була алмас идем. Ләкин филология белән тарихны, этнографияны, фольклорны, сәнгатьне һәм башка фән тарихларын бергә тоташтыру бөтенләй икенче дөнья ачып җирде. Иң кызык, иң ни. Бер дә туктый алмаслык һаманда өйрәнү өчен һәм язу өчен дөньяны барып. Ләкин бу минем беренче адым гына. Ничегендә безнең бөек культураны тагын да ныграк казанырга, тагын да ныграк синтезда карарга. Аның төрле аспектларына да якын килергә мөмкин. Менә монысы инде минем гомерем җитәр микән? Ләкин мин шуның белән үземә канәгатьлек беренче адым. Мәхәтле, мондый адым кызганычка каршы була алмады. Бик зур рәхмәт сезгә, Гамирҗан әфәнде, безнең кунагыбыз булганыгыз өчен. Рөхсәт итегез, тагын бер кат сезне 70 яшьлек юбилейгыз белән котлап китәргә. Рәхмәт. Алга таба да менә шулай матур итеп исәнлектә күрешергә язсын сезнең белән. Шакыруызга рәхмәт, Айзилә. Без исә тапшыруыбызны дәвам итәбез. Оппак алтын җырларымны җырламыйм данлык өчен. Җырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмеш тик җырларымны җырламыйм алтын өчен. Җырлайым тик саф көмеш тик, саф йөрәк халкым өчен. Яшь чагым, алтын чагым, ялкын чагым булсын фида, халкым алдында минем биргән таза антым өчен. Мәгълүм булганча, быел Шәйх Сәдабабичка 125 яшь тулган булыр иде. Шәйх Сәдабабич татар һәм башкорт халыкларының күренекле шагыйре, күренекле шәхес, сәясәт әһле һәм шул вакытта менә төрки дөньяның да бик зур бер шәхес вәкиле. 24 яшьлек шагыйрьнең мирасы, иҗаты бүген татар тарихында, татар әдәбият тарихында үз урынын алырга тиеш. Аның якташы буларак та мин әле аның авылдашы да һәм төп өйрәнүче галим тикшерүче буларак та әлбәттә шуны раслап әйтер идем. Шәйх Сәдабабичның урыны, аның тоткан роли татар әдәбиятында, татар дөньясында бик зур, әйтүемчә. Һәм Тукайчы буларак та, шул вакытта Ибраһимовның, Галимҗан Ибраһимовның, Мәҗит Гафуриның төп каләмдәше буларак та, ул әлбәттә иң элек татар шагыйре. Шуңа күрә Казан аны үзеннән ярак җибәрергә тиеш түгел. Менә бу китапның басылып чыгуы, ул казаныш безнең өчен бүген. Чөнки менә бу китапта Бабичның иң төп әсәрләре кирде. Моның өчен мәгълүм булган бөтен әсәре кирип бетте диярлек. Һәм моның бик зур фәнни аппараты бар. Бу фәнни аппаратта менә бу текстларда, аңлатмаларда, искәрмәләрдә Шәйх Сәдабабичка бәйле бөтен фактларда диярлек тәкъдим ителде. Шуңа күрә менә бу китапның кыйммәте тагын шунда, Шәйх Сәдабабич турында мәгълүмат бик күп монда. Укучылар бу шәхеснең бар асылы белән дә, аның язмышы белән дә кызыксыналар икән, әлбәттә, менә бу басманы алып укырга тиешләр. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз азагына якынлашты. Күңел кирлеген югалтмыйча, бу тормышның ямен тәмен тоеп яшәгез. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.